Безнең укытучылар чынлап та 18 меңгә генә эшләп йөриләр микән ди? Ләкин аның бәясе гүзәл. Астагфирулла. Күтте кысты. Тагын москвич аларга куштылар. Менә киңәш иттеләр. Әйтәм, миңа күкәймә кирәк инде булар. Әгәр дә запчасть табасың килсә, москвич ал диделәр. Сәлам дуслар. Ассаламу алейкум, җәмәгать. Сәннәрмез. Яңгыр ява. Әйе. Без студияда утырабыз. Вакытта яңгыр ява. Аллаһның рәхмәте бит инде. Шулаймы? Яңгырны яратасыңыз? Яратам. Мин дә яңгырны яратам. Вообще яңгырлы көннәрне яратам. Булай утырасың, тәрәзәгә карабаймы? Шыбыр-шыбыр яңгыр ява. Син кулыңа каһвә аласың да шулай. Бер җибәрәсең. Монда Nescafe музыкасы. Тын-тын-тын. Янында шундый тәмле десерт тора. Кемгә нәрсә? Гомумән аннарсың менә яңгыр туктаганнан соң да хайран гына матур һава торышы булачак диләр синоптиклар. Бик артык иссе дә булмаячак, салкын да түгел, менә шундый уртача гына рәхәт. Güzel. Мин аларга ышанмый башладым. Әгәр дә шул кайтабыз, хәтерисеңез бит инде нәтиҗә ясадык июньгәме, дизәләр, майга. Анда Галимнар нәрсә дип әйтте, синоптиклар нәрсә дип әйтте? Быелгы җәй бигрәк иссе була диделәр. Әйе. Исселегенең С хәрефе дә, хәрефе дә юк. Юк, башта иссе булды бит инде, хайран иссе көннәр булды. Кая инде 3-4 көндә, шулай 3-4 көндә. Юк, аның мәсәлән бултыр күбрәк иде кебегрәк. 2000 ел белән чагыштырып булмый инде аны. Ни дисәң дә, быел менә шундый теге рәхәт җәй. Аның каравы хәзер әнә Төркия белән Кытайда бит бик иссе көннәр диләр. Шуңа күрә бәлки синоптиклар бераз буташкандыр. Безнең бит Телеграмда хәзер яңа функция барлыкка килде, сторислар куя башлады бөтен кеше дәйме? Бөтен кеше дә түгел. Ну, хайран кеше сторислар куя хәзер әйме? Шуңа күрә хәзер син белгән кешене дә, белмәгән кешеңне дә сторисларын күреп барасың. Ул беләсең, аны ничек кочырып була икән? Гомумән ул сторилар чыкмасын өчен. Премиум статусы булган ниләр инде кулланучылар әлеге сторисларны куя ала. Бу бер айдан соң без гади кулланучылар да әлеге функция белән эшли алабыз инде. Файдалана алачакбыз. Ләкин миңа калса инде хәзер кызык түгел. Нәрсәгә кирәк соң? WhatsApp'та да статус дигәне бар әйме? Мин ул статусларга гомумән кирип караганым юк әйме? Гүзәл, мен сине тагын бер ни белән. Телеграмда да бар ул, бер кызык түгел. Тагын бер яңалык белән шатландырыйм әле. Мәсәлән, әгәр дә инде Telegram үзенә сторислар куя башлады әйме? WhatsApp'та беләсең нәрсә барлыкка килде? Нәрсә? Telegramдагы кебек круглый шоклар. Димәк, яздырасың да шулай җибәрәсең. Күрәсең, узыш уйныйлар. Бер-берсе белән узышалар. WhatsApp'та да бармы ни? Менә шуны күрәсең, мессенджерлар нитә бара, яңара бара. Güzel, мин бер дә шакытмасмын, конкуренция, мин бер дә шак. Әгәр дә YouTube'та да шундый сторис барлыкка килсә. Юк, аның бит шортслары бар, кыска ниләр, әйме? Димәк, киләчәктә YouTube'та моны үзенә итер әле, кулланыр әле. Юк, ну, нишләп алай булмас? Бөтен ниләр куллана бит инде нәрсәләр дип шунталар. Мин бит WhatsApp'та кулланмыйм аның белән. Мин күкәймә, ләкин мин WhatsApp'та карыйм әйтәм, нәрсә? Юк, алай түгел. WhatsApp'ка мин керәм дә карыйм так. Статуста бар икән, карыйм чыгыйм әле. Нижелме әйтәм, анда кеше чыгар үзенең статусын, әйме? Күрсәтә. Юк, мин кушаганда кызык өчен генә кирип карыйм, беләсеңме анда нишлиләр? Instagram'га сторис куйган кешеләр шуларны ук WhatsApp'ка статуска да эләләр. Один в один. Один в один. Мин аны аңлыйм. Юк, мин кешедән көлмим дә, Мин дә көлмим, әйе. Просто мин аңлыйм, нәрсәгә кирәк. Юк, гүзәл, әгәр дә син юк, мин кешедән көлмим инде, димәк көләсең дигәнсең син. Мин опять-таки әлеге дә боягы, мин бит җәяүле. Мин машинага күз салдым дип инде игътибар итә башладым. Машиналарга игътибар итә башладым. Так. Кайсыларына дисеңме? Индиләрме? Жин, Mercedes, BMW, Suzuki'лар китегез, ярыймы хәзер? Ник самый? Мин сиңа аңлатам, туктала. Хәзер аның вакыты килеп җитте, беләсеңме нәрсә? Велосипед качты? Юк, Кытайларга. Так. Кытайларга күз салырга куштылар. Хәзер гомумән безнең әйбәттиләрме машиналар? Безнең базар хәзер әйбәттәнә башлады. Электә мәсәлән, әгәр дә инде ишеткән булсаң, Кореяда чыккан маркалар, шул Hyundai бит инде анда, Kia'лар, әйме? Алар да башта чыкканда ниндер теге недоверие дигән әйбер бар бит инде. Ышанмыйдыр инде, шери башлыйдыр. 5 ел узганнан соң машиналарын сыйфатрак ясый башладылар. Кытайда шул дәрәҗәгә җитте. Сиңа моны белгечләр әйттеме шулай? Белгечләр әйтте һәм гомумән якын дусларым ала башлады буларны, машиналарны. Кытайныкы. Ләкин аның бәясе гүзәл. Астагфирулла.
Но бүтін машинаның да бәйесі шындай бұғай қазір? Мұнда бір шоқ қотасың, мұнда Қытайлар енді 2 миллион 500 әйме 3 миллион. Башыңыз сілкет мағалай, мен ашылай құшақ қытаба. Мен өте кетпін 2 миллион машина. Екінші машинасын қорайсың, 1 500-ға қорайсың. Оның біті, 1 500 бітті. Мына мен саңа шығардым да ақшаны бердім, олай түгіл бітінде. Мен бітінде кредит қалмақшам. Автокредитін сонып шығарабыз. 7 ел сіз білмей екен. Çünkü мен, mesela, bir ayına 15 мың сәнен әйме, 20 мың төлерге әзір әйме. Лекен 7-8 ел төлерге мен бірде әзір түгіл екенмін. Аңлайсың сен мұны? Хәм шоңа көре біз тағында біраз күтті қысты. Миллионға жеттік. Миллионға алып бұла, лекен шол 15 мың төлейсің қазір. Анын Cherry Tig'i degeni Cherry Tig'i 7 Pro. 2 миллионда 500'ге почти эми. Мен айтам, ярайды, мен бирер башка моделин койсоң. Cherry Tig'i 4. Ну, 200-300 мыңга кыйматтыраак, ой, нирээк оразандырарын дейм. Мен менин көкөймө керек менде булар. Solaris болса шундайбы, ке Rio бирер кичкене гана ушундай. Но сен тутулганды аласың келбейт. Тутулганды алам мен барыбыр. Нишетесиң да, бушны аласың да юрисиң да. Күтінгені қысып. Тоғын москвич оларға қоштылар, кеңешіттілер. Бұл сенен күліп еткендердір енді? Жоқ. Егерде запчасть табасын келсе, москвич алды деділер. Ну, міне, көресің бі. Көресің ғой? Әлік 2 миллионға, нендегіне машина алып бұлайды бейті? Нендегіне мұсың? Қазір 2 миллион 500-ге лучше бір бөлме алып қиясың. Изолирован, не де бар енді, деген нәрсе общагыда енді. Шуңа гана бәясе жетә гүзәл. Безнең физкультура укытучылары һәм менә төрле уку йортларында укыта торган тренерларның балалар белән эшли торган әйме. Хезмәт хакларын 2000-га арттырып 18400 сумга күтәрәләр икән ди. Һәм бу яңалыкны гаҗәп, ни өчен бу яңалык гаҗәпләндерде мине, әйме? Мәйдә. Безнең укытучылар чынлап та 18000-га генә эшләп йөриләр микән ди? Çünkü мен ишеткән идем 50, 60, 70 меңгә хәтле җитә аларның хезмәт хаклары дип. Бу әллә мине теге ялгышрак информация белән бераз бутадылармы? Яисә чынлап та 18 мең физкультура укытучысы булса да, әйме, математика булмаса да, барыбер физкультура укытучысы да бит инде үз хезмәтен куя, әйме, шундый ук вакыт әрәм итә бит инде, балаларның сәламәтлеге өчен тырыша. Неужели физкультура укытучылары 18 меңгә эшләп йөри? Әле күбрәк арады. Әле аның өстендә җаваплылык та күбрәк бит. Уйлап карагыз әле, әйме, алгебрага бала керә дә, ул парт артында гына утырып, нәрсәләрдер шишеп чыгып китә. Физкультура укытучысы бит инде ул, әйме, урамга да алып чыга, чоңгыларда йөрергә, йөгерттертә, сикерттертә, тигендә меңгерә, тигендә нәрсә ул, канат буенча, әйме, меңгерә. Теге төрле ниндидер анда физик күнегүләр ясаттыра, бит. Ул бит инде барыбер җаваплылык күбрәк дигән сүз. 18 мың генә түлейләр микән дип. Юктыр, 18 мың от 18 лира, беләсең менә. 18 меңнән алып торулай. Менә шундый кыска гына бер яңалыкка тап булдым да шок каттым. Дуслар, сезнең арагызда бармы менә? Языгыз әле, шуннан да бармы шулай? Шундыйлар 18 мың алучылар, бәлкем әзрәк тә алучылар бардыр әле. Авыл җирлекләрендә. 15 мың лира әйме. Минемчә, бу минем фикерем. Дөньядагы иң авыр һөнәр ул укытучы һөнәре. Һәм тәрбияче дә инде. Укытучы һәм тәрбияче, менә балалар белән эшләү иң авыр һөнәр, ул шуңа күрә мине чакырсалар да, зинһар өчен кил инде дип әйтсәләр дә, мин барыбер укытучы булып эшләмәс идем. Чөнки кабатлап әйтәм, иң катлаулы, иң энергия күп таләп ителә торган, иң җаваплы эшләрнең берсе ул. Шуңа күрә аларның хезмәт хакы бер һич кенә дә 20 меңдә, хәтта 30 гына да булырга тиеш түгел дип саныйм. Менә шул. Келешәм. Там бір яңалык бар, әйме, менә шуны белән тәмамлыйбыз да инде, әйме. Бүген иртән Мәскәүгә бесплотниклар һөҗүм итте. Бу осталось куркыныч әйбер. Безгә генә килеп җитмәсен дигән теләктә калабыз, әйме. Дөньялар тыныч булсын. Ассаламу алейкум. Пока-пока.